Исәнмесез? Эфирдә аңлалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Топкырлар һәм шаяннар клубы Татнефть компаниясенә кайтты. Әлмәттә Правком кубогына юмор фестивале үтте. Bu festival bu yıldan alып традицион рәвештә елда уздырылачак дип белдерделәр оештыручылар. Музей калабыз гаиләләрен берләштерде. Фестивальнең икенче этабы нәрсәдән гыйбарәт? Безнең Сарайлы авылындагы менә шушы безнең борынгы бабаларыбыздан башланып киткән беренче төпләнгән кеше безнең ерак бабаларыбыз булып чыкты. Габдрахманда хәйрия турниры узды. Оештыручылар десантчылар берлеге. Хоккей уйнау күңелле шөгыль, ә уйнап кына калмыйча изгелек эшләү социаль яктан әһәмиятле һәм мөһим. Әлмәт башлыгы Тимур Нагуманов җаваплы хезмәтләр җитәкчеләре белән берлектә калабызда алып барыла торган төзелеш объектларында булды. Күчмә киңәшмә шәһәр сусаклагычында башланды. Бу объектта уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру программасы буенча төзекләндерү эшләре узган елда башланып киткән иде. Быел сусаклагыч территориясендә павильоннар төзелеше тәмамланачак. Шуннан соң биредә эшмәкәрләр төрле хезмәтләр күрсәтә алачак. Үзенең Telegram каналында башлык якын арада территорияне яшелләндерү, үсемлекләр утырту белән шөгыльләнә башлауларын хәбәр итте. Узган ел шәһәр сусаклагычы белән бер рәттән Татнефть компаниясе ярдәмендә шулай ук Комсомол паркыда яңартыла башлады. Башка темаларга Татнефть компаниясенә Топкырлар һәм шаяннар клубы 4 еллык тәнәфестән соң яңадан кайта. Узган елларда нефтче мәдәният йорты сәхнәсендә Татнефть Правкома кубогына юмор фестивале узды. Сүз Ләйсән Галиевага. Скажу вам ту самую волшебную КВНскую фразу, которой больше 50 лет. Ни пуха, ни пера. Все, друзья, давайте аплодировать командам. Уенны кайтару бу мавыктыргыч уенның элеккеге катнашучыларының күп санлы сорауларына җавап бирү буларак Татнефть профсоюз оешмасы комитеты белән булдырыла. Яхуда, какие люди, а! Это же Айдарик, мы, между прочим, с ним вместе в КВН начинали играть, да? А теперь посмотри, где я, где ты. Где ты, говорю, руку подними, не вижу тебя, эй! Все, ладно. Беренче фестиваль уеннарында катнашу теләген 13 команда белдергән. Юмор осталыгы ярышларында Татнефть профсоюзы берләштерүче Татнефть, Таграз, кече компанияләр һәм уку йортлары командалары катнашты. Добрый вечер, на сцене сборная КРС-сервис. Айгуль, напомни, пожалуйста, тему игры. Тему игры «Я горжусь, что я в профсоюзе». А давай напомним зрителям, что такое профсоюз. Профсоюз защищает нас от работодателя. То есть мы их как бы нанимаем на работу и становимся для них работодателем? Ну да. Это что получается, профсоюз защищает нас от работодателей, что ли? Вот именно. Все вокруг только и знают, как руководить. И только профсоюзы работают. Это такая корпоративная лига, которая нацелена на сближение, сплочение коллектива. Бу коллективны якынайтуга, берләштерүгә юнәлдерелгән корпоратив лига. Монда катнашу өчен билгеле бер кыюлык һәм талант кирәк. Бигрәк тә юмористик жанрда чыгыш ясау өчен. Ләкин беренче очракта бу команда уены. Һәр уенчыга команданың чыгышын аңлау мөһим. Это командная игра, потому что от каждого игрока зависит целостное выступление и понимание команды. Татарский парень никогда не ходит на свидание без своей совести. А меня Расим зовут. А я Настя. Нәрсе? Настя? Папа Ильшат, мать Бибинур, а невестка Настя. Тьфу! Что заказывать будем? Ой, я такая голодная. Рульку съела. Свинину? Бу дәртле уенга беркем дә битараф калмагандыр. Тамашачылар арасында да электән үк уенны калдырмыйча йөрүчеләр бар иде. Вы слышали, какой кампус построили для студентов АГТУ? Комсомольский парк обновили, завершили капитальный ремонт лицея. Ну, все прям по высшему разряду. Да, интересно, что на это сказали в бухгалтерии Татнефти. Денег больше нет. Так, Ислам! Можно отправить высшую лигу КВН и участников всех групп.
Акционерное общество Танека! Жюри әгъзалары талантлы катнашучылар арасыннан иң яхшыларын сойлап нәтиҗә чыгарды. Бронза медальгә Танека командасы лайык булды. Көмешне КРС сервис җәмгыяте алды, ә беренче урынны Таграс РС командасы яулады. Гран-при һәм правком кубогына корпоратив университет командасы ия булды. У нас есть свой личный правком, который является председателем. Безнең шәхси правкомыбыз бар. Ул безнең корпоратив университетының профсоюз комитеты рәисе. Ул әлбәттә безгә бу уенга әзерләнергә ярдәм итте. Сүз белән һәм матди яктан гына түгел, үзе безнең белән чыгыш ясады һәм барлык тамашачыларга әзерләгән материалны тәкъдим итте. Бу бит бик мактаулы. Преподнесла тот материал, который мы готовили всем зрителям. И это очень похвально. Хәерле кич, исәнмесез? Добрый. Шулай ук шәхси номинацияләрдә дә бүләкләр тапшырылды. Иң яхшы актер, иң яхшы актриса һәм иң яхшы шаярту авторы билгеләнде. Татнефть правкома кубогына узган тапкырлар һәм шаяннар клубы уеннары профсоюз акцияларын шатлык, иҗат һәм ярдәм атмосферасына берләштергән. Якты һәм искә калырлык вакыйгага әверелде. Бу фестиваль бу елдан алып традицион рәвештә елда уздырылачак дип белдерделәр оештыручылар. Ләйсән Галиев, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Гаилә елы уңаеннан колабызда төрле чаралар еш үткәрелә. Шуларның берсе Мирза Тахиров исемендәге лицейда гаилә темасын үз эченә алган фестиваль. Сайлап алу этабын узган 5 гаилә лицейда бәйгенең беренче өлешен үтсә, икенче этап өчен алар Әлмәт туган якны өйрәнү музеена җыела. Алсу Нуриева дәвам итә. Мөхәммәтовлар гаиләсе фестивальдә катнашырга Сарман районы Сарайлы авылыннан ук килгән. Алар балалар кеше яшьтән үк гаилә төшенчәсен, җылылыкны тоеп, якыннары ягыннан ярдәм табасын аңлап үсәргә тиеш дигән фикердә. Бәйгедә дә нәселләр белән таныштыру этабына туганнарыннан махсус шәҗәрә алып кайтканнар. Без шуны үзебезгә алып кайттык. Һәм менә без аны шутладык. Безнең балаларыбыз дөрес шутлаган булсак инде 12нче буын. Һәм инде безнең Сарайлы авылыдагы менә шушы безнең борынгы бабаларыбыздан башланып киткән беренче кеше, беренче төпләнгән кеше безнең ерак бабаларыбыз булып чыкты. Һәр гаиләнең кызыклы тарихи хатирәләре бар. Күбесенчә аны без әби-бабайларыбыздан ишетеп үсәбез. Нәселнең кемнән башланып, ничек тармакланып китүен күрсәткән нәсел агачын һәркемгә дә ясарга мөһим ди оештыручылар. Бүгенге көндә кирәкле тема дип әйтер идем. Менә гаиләләр белән кызыксынып, үзенең гаилә агачларыңны барлау, чөнки гаиләнең менә шушы туганлык җепләрен үзмичә шуны саклап калу, ул баланың һәм менә кешенең киләчәктә зур дәрәҗәләргә ирешүенә зур тәргеш булып тора. Семья – это важно, семья – это сложно. Но счастливо жить одному невозможно. Всегда будьте вместе, любовь берегите, обиды и ссоры подальше гоните. Катнашчы сәятле гаиләләрнең тагын берсе Гәрәевлар. Алар мондый чараларның үзара якынлыкка сәбәпче булуын әйтә. Благодаря этому мероприятию сблизились поколения. Бу чара ярдәмендә буыннар якыная. Без әти-әниләр балаларның ни белән мавыгуларын яңадан күреп, балалар да безнең нәрсә белән дә кызыксынганны аңлады, уртаклык тойдык. Хәзерге заманда барысы да ни беләндер мәшгуль булган вакытта без ниһаять шулай рәхәт итеп бергә вакыт үткәрә алдык. Время, когда все заняты, вот поток информации, работы, заботы, мы наконец смогли провести время вместе. Бәйгедә катнашкан һәр гаиләгә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт физик культура көллиятендә буыннар бәйләнеше чаралар циклыннан чираттагы очрашу узды. Бу юлы ул бер юлы 2 вакыйганы үз эченә алды. Чыгарылыш сыйныф укучылары очрашуы һәм ачык ишекләр көне. Тренер,
который, в принципе, для многих спортсменов является вторым человеком после родителей. 1985 елгы чыгарылыш студентлары туган уку йортына уңышлары, яңа һөнәри һәм иҗади казанышлары турында фикер алышу, яраткан укытучылары белән очрашу өчен килде. Аларның берсе Миннур Латыпова. Ул елларда бу аның куратор ролендәге беренче төркеме була. Это мой первый выпуск, мой любимый первый выпуск, 36 человек в группе был тогда. Все парни после армии, конечно. Үзенең чыгышында уку йорты директоры Илдус Гайфуллин мондый студентлар белән очрашулар бирдә системалы рәвештә узуын һәм укыту тәрбия эшчәнлегенең мөһим өлеше булып торуын билгеләп үтте. Очрашу вакытында катнашучылар үзләренең студент тормышларын искә төшерде һәм үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Үзенең һөнәри юлы турында Ильяс Шәйгәрданов та сөйләде. Ул Бөгелмә машина төзелеше техникумында физик тәрбия җитәкчесе булып эшли. 62 марафонда катнашкан. Иң авыры 63 километр озынлыктагы Тургаяк марафоны булды ди. Татарстанның барлык шәһәрләрендә һәм Россиянең и Байкалда зимний марафон, кышкы марафонны үтәргә туры килде. Бик күңелле, бик файдалы спортның төре. Яшәргә һәм яшәгән вакытта эшләргә көч бирә торган спортның иң яхшы төре дип уйлыйм. Фрат Җиһаншин Койбыш районында физкультура укытучысы булып эшли. Ул балалар арасында тимер аякта йөгерү спортын үстерүгә җитди игътибар бирә. Хәзерге вакытта мин конькобежчылар белән заниматься итәм. Минем конькобежчылар Татарстан Республикасы составына керәләр сборныйына һәм Татарстандан яклыйбыз шул мәктәп укучылары белән. Шуны әйтәс килә, мине без авылдан, авыл балалары, безнең команда бердән-бер Россиянең бердән-бер командасы. Студентлар кунакларга уку йорты буйлап экскурсия үткәрделәр. Җиңү көненә багышланган күргәзмә студентлар һәм педагогларын бабалары фотоларыннан торган хәтер юлын тәкъдим иттеләр. Практик дәресләргә аерым игътибар бирелде. 10нчы төркем студентларының 1996 елы чыгарылыш укучысы, гимнастика буенча укытучы Зөһрә Хәсәншинның күрсәткеч чыгышлары һәм 30нчы төркем студенты тренер Марина Овчинникованың укучысы чыгышы күрсәтелде. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Лучалма телекомпаниясе. Ялларда Габдрахман авылының Батыр дип исемләнгән Боз сарае десантчылар берлеге оештырган икенче хәйрия турнирын үткәрү урынына үрелде. Беренчесе Түбән Мактама бистәсендә футбол буенча ярышлар булса, бу юлы Салкын боз өстендә кайнар көрәштә хоккей командалары очрашты. Хоккей уйнау күңелле шөгыль, ә уйнап кына калмыйча изгелек эшләү социаль яктан әһәмиятле һәм мөһим. Габдрахман авылында бүген командалар иң көчлесен ачыклау өчен генә түгел, десантчылар берлеге оештырган акча җыюда да үз өлешләрен кертү өчен җыелдылар. Хәйрия турнирында 3 хәвескәр команда катнашты. Алар билгеләп үткәнчә шәхси мисалда максатларга ирешү өчен бер команда булуны күрсәтү алар өчен мөһим. Мансур Кәримов 25 ел хоккей белән шөгыльләнә. Бүгенге хәйрия уеныннан икеләтә ләззәт аланды. Хоккей ул эмоциональ уен. Без монда кем булса да начальник, эшче кешеләр без бөтенебез бергә уйнап, шул уенны яратабыз, дуслашабыз һәм бөтен эмоциялар кала бездә. Шуңа күрә без яратабыз бу уенны. Бу вакытта команда булу бик мөһим. Десантчылар берлеге үз эшчәнлеген төрле юнәлешләрдә алып бара. Мисал өчен, соңгылардан чик сакчысы көнне яшь буынны патриотик тәрбияләү буенча чара уздыра. Ә хәйрия турниры булдыру идеясы очраклыгына тумаган, чөнки спорт һәр вакыт берләштерә. Без бер бөтен булырга тиешлегебезне күрсәтә диялар. Хоккей нас объединит больше. Хоккей безне күбрәк берләштерәчәк һәм без бик дус бер командага әвереләчәкбез. Әлмәт шәһәренең кешеләрне без белмибез диярлек, ә бүген бер мәйданчыкта уенчылар белән аралашып, дуслашып, без һәр вакыт ярдәмебез барлыгын беләчәкбез. Мы, соответственно, будем знать то, что у нас есть поддержка. Нәтиҗәдә Спутник командасына тиңнәр булмады. Икенче урында Система сервис, өченче урында Татбурнефть командасы. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Лучалма телекомпаниясе.
Әти, әни һәм мин шахматчы гаилә. Ознакайда шул исем астында муниципаль турнир узды. Әлеге чара гаилә елына багышланды. Аны шәһәрнең балалар иҗаты үзәге коллективы оештырды. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Ярышлар шәһәрнең шахмат клубында узды. Катнашучыларны район мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Зөлфия Зарипова сәламләп, уенчыларга уңышлар теләде. Шахматы – это великолепная игра, которая учит нас с вами думать вперед. Это очень важно для нашего подрастающего поколения. Не только логическое мышление, но уметь думать о том, что мы делаем. Если это перенести на жизнь, то, конечно же, как наши поступки потом в дальнейшем отзовутся для нас с вами. Вот о чем эта игра. Уеннарның баш хөкемдары Сирин Салихов кагыйдәләрне аңлатып узды. Монда онук, әтияни һәм әби бабайлар катнаша күпчелек. Ярышлар инде аның кагыйдәләрен безнең балалар беләләр. Без бу быстрые шахматы дип атала. Быстрые шахматы ул бер кешегә 10 минутлык вакыт бирелә. Ике кешегә димәк 20 минут була инде ул. Жирәбә салганнан соң 3 мәйданчыкта уеннар башланып китте. Бүгенге муниципаль ярышларда барысы 9 команда катнаша һәм һәр команда составында 3 кеше чыгыш ясаячак. Шахмат уйнарга мәктәп укучылары, аларның әти-әниләре, әбиләре, бабайлары да килгән. Без инде икенче тапкыр шушы состав белән шушындай турнирларда катнашабыз. Февраль аенда булган идек. Инде минем улым күп тапкыр инде җиңүләр яулаган кеше менә шахматта уйнап инде аңара ияреп мин йөрим инде. Ярыш нәтиҗәләре буенча һәр категорияда җиңүчеләр билгеләнде. Командалар арасында беренче урынны Михайловлар гаиләсе яулады. Икенче урында Шафигуллиннар, лаеклы өченче урын Нигъматуллиннар гаиләсенә бирелде. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.